Hürmetli efirde devam etmedi. 6 июльдә Шишмә районында Евразия Күсмә халыктар музее визитудагы ишекләрен аса. Республика бүлесен был тарихи вакыйга. Студиябыз кунагы Башкортстанның күсемһез мәдәни мирас объектларының хаклау һәм файдалану буенча гыйльми тикшеренүдәге директоры Данир Гайнуллин ошо хакта әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Данир Әхмәди улы. Ниһаять был көн килеп итте һәм ошо Күсмә халыктар музейын асылуга әдерлек нисек? Әдерлек бик кызу бара, чөнки төзүчеләрнең дә эше күп булды. Экспозиция эшләгән архитекторларның, дизайнерларның, тарихчыларның эшләр күп булды. Менә инде хәзер 6 июльгә кунакларны сакырга, каршыларга әзерләнәбез. Бүтән эшләрдә бетте дип әйтергә була. Һәм мин башка гына ниһаять был көн килеп итте дип әйтәм, чөнки был музей Рәсәйдә берәү генә һәм ул бездә. Шулай бит? Әйе, ул Рәсәйдә бердән-бер шундый зур масштаблы музей, тирәк илләрдә алганда ул Кыргызстанда гына бер зур булмаган музей бар. Инде безнең музей әлеге визит үдәге генә ул 600 квадрат метр баһа, бик зур комплекс. Зур музей комплексын без киләһе елда төзи башлайбыз. Ул инде 18000 квадрат метр буласак, һәм бик зур лабораториялар булган, экспозициясы булган, хаклагыстары булган. Бүгенге көнгә талап тарына җавап биргән фәнни үдәк буласак. Шулай музей тиһә аңлашыла, әмма был урында визит үдәге дип аталуы бераз аптыратала. Визит үдәге дигәндә без нимәне аңлатыш? Музейдің үден төзү бик оҙаҡ процесс, бер 4-5 йылға һуҙыласаҡ, шуңа шул тирәгә туристар килә торһон өсөн, унда таныша торһондар өсөн, ул урынды үҙебеҙҙең нидәр өсөн, халыҡ өсөн ҡыҙыҡлы булһын өсөн беҙ ҙур итеп визит үҙәк эшләнек. Уның 2 өлөштән тора. Бер яғы уның экспозиция булһа, конференциал, 50 урынлы конференциал, икенсе яғында уның кафе, бәдрәфтәр бөтә уңайлыҡтары. Һәм инде нидән алып, визит үҙәктән алып, нигә тиклем, кәшәнәгә тиклем 200 метрлык эшләнде, һуҡмаҡ эшләнде, иң яҡшы материалдардан, һәм ул һуҡмаҡ 11 градус күтәрелеү менән бик матур итеп күтәрелә. Уның нигәлә кәшәнәгәлә матурланыҡ, һәм уға төнгө яҡтылыҡтар ҡуйҙыҡ, һәм бөтә нидәрҙә һуҡмаҡтарҙа төндә яҡтырып торасаҡ, шул матур урын. Бында килеп, хатта инстаграмщиктар йәштәргә фотоға төшөр өсөн, матур тәбиғәтне һаҡланырлыҡ өсөн дә бик ҡыҙыҡлы урын. Ысынлапта һәм ҡасандан ябай халыҡ барып күрә аласаҡ? 6 июльдән бөтәһе килеп күрә ала, көндә асыҡ буласаҡ, сәғәт иртәнге 10-11-дән кискә тиклем, һәм унда башҡорт милли ризыҡтары булған шундай матур кафе эшләйәсәк, төрлө экспозициялар буласаҡ, экскурсоводтар да бик ҡыҙыҡлы итеп һөйләйәсәктәр. Шундай бик ҡыҙыҡлы туристик локация Алла бирһә эшләй башлай. Инеү хаҡы күпме? Инеү хаҡы бушлай, сөнки безнең маҡсатыбыҙ бында килгән кешеләрҙе ҡыҙыҡһындырыу һәм Башҡортостандың тарихын нығыраҡ, ентекләберәк өйрәнеү. Mesela был үҙебеҙ өсөн яҡшы яңылыҡ дип әйтерҙем, һәм дә инде Шишмә районы дип кенә билдәләп әйтеп киттек тә, ҡайҙа, ниндәй ауылға барған әйтмәнек. Әйҙә, әйтеп үтәгеҙ. Был бик изге сакраль урында урынлашҡан, Шишмә ауылының Түбәнге Тирмә ауыл эргәһендә, унда инде Турахан кәшәнәһе бар. Ул Башҡортостан Республикаһындағы иң боронғо архитектура ҡомартҡыһы. Уға 700 йыл тирәһе. Һәм был кәшәнәләр араһында, мавзолейҙар араһында Рәсәйҙә иң яҡшы һаҡланғаны. Сөнки ҡалғандары бөтәһе улар ниндәйҙер ваҡыт тарафынан емерелгән иткән булған, ләкин ошо урында ошо кәшәнә бик яҡшы сифатлы итеп һаҡланған. Бик ныҡлы ҡыҙыҡһындырҙығыҙ, моғайна тамашасылар да, хатта ял көндәренә планлаштырып та ҡуйырлыҡ булды был хәбәрегеҙ, һәм дә инде ошо музейҙы тулыландырғанда һеҙҙең өсөн шәхсән иң үҙенсәлекле ҡомартҡы ниндәй? Бер генә ҡомартҡыдан түгел, бәлки бер нисәү тип әйтергә була, сөнки әлеге ваҡытта Подымалова эргәһендә боронғо ҡасабала археологик ҡаҙылмалар алып бара, унда бөгөнгө көндә 100-гә яҡын кеше ҡаҙыу эштәре алып баралар. Улар беҙҙең Башҡорт Дәүләт университетынан һәм педагогия университеты студенттары, волонтердар һәм былтыр бер нисә йыл унда ҡаҙыуҙар алып барыла. Республика буйлап күп экспедициялар эшләй. Шуларҙың береһенең иң ҡыҙыҡлы ҡомартҡы булды. Беҙгә ул боронғо малға һуға торған тамға
Тимирден эшләнгән, уны кыздырып уттагы уккан. Ул үзенә күрә теге Был тамга аша кемдер яшәгәнен дә билдәләргә була. кемдә яшәгәнен билдәләргә була һәм кемдеке булганда хәтта төсмерләргә була. Шундай ук. Шулай ук бик күп керамика бар. Ул Кашинская керамика дип атала. Ул Урта Азиянан килгән, Түбәнге Волга буеннан килгән керамик әйберләр дә бик кызыклы һәм ук башактары, төрле бүтән инструментларда үзенчә бик кызыклы. Барһын да барып күрергә була һәм узган елда Өфе калаһында узган халыкара китап байрамында Башкортостандың милли музеена изге Коръән китабы тапшырылган һәм уның күсермәһе әле асыласак дигән хәбәрдә бар һәм касан урынлаштыра ул? Ул 6 июльдә менә ошо изге Коръән китабын һәм Астромир ва Евангелие китабын республика җитәкчесе Ради Фәритулла Хабиров официаль рәвештә аныга ошо визит үдәккә бүләк итәсәк һәм уларга инде экспозицияга бик матур урыннар әзерләнгән, уларга теге нидер этикетаж куелган һәм улар инде 6 июльдән бөтен кешеләргә ни булачак, онда карау мөмкинчелеге булачак. Һәм 6 июль кунактар да көтелә дип әйтеп үттек һәм кемдер киләсәк һәм ошо тап 6 июльдән көн тәртибе турында һөйләшәйгез. 6 июльдә сәгать иртәнге 10-да башлана. Ошо визит үдәккә асу тантанаһы. Бында без төрле сит илләрдән үзебезнең тугандаш халыктардан кунактар чакырдык. Улар Монголияның иң зур Сыңгызхан музееның җитәкчесе, Казакстан милли музее җитәкчесе, Үзбәкстан милли музее җитәкчесе, Кыргызстан милли музее җитәкчесе, Азербайҗан һәм Калмык республика музейлары җитәкчеләре киләсәк, улар шундый кызыклы бүләкләр алып килә. Ни өчен дигәндә, теге күчмә халыктар безнең гомумән теге яугир халыктарның битендә иң яхшы бүләк һәрвакыт саналган ияр дип. Без улардан үзләренең халкының иң матур иярьләрен алып килүен сорадык һәм улар ошо вакытында, асу тантана вакытында шул һәр халык милләт үзенең иярен ошо нигә визит үдәккә бүләк итәсәк. Шундай бик матур юла. Халыктар музее дигәндә тагыла исбатларга. Әйе. Һәм дә инде 2022 елда тагы бер үзенчәлекле безнең музейларыбызның береһе, ул да булһа Бөрьян районында Шүлгәнташ тарихи-мәдәни музей комплексы асылган һәм ошо 2 ел эчендә нинди һөҗүмләр булды? Күпме халык ошо безнең комплексты барып күрде? Шүлгәнташ музеен бик күп экспертлар Россиядәге иң яхшы тарихи музей дип игълан иттеләр. Һәм ул снап та шулай. Ул тарихты өйрәнү һәм белү буенча балалар өчен дә, укучылар өчен, уллар өчен дә бик яхшы музей килеп сыкты. Уның экспозициясын ул иң яхшы дөньядагы музейлар кимәлендә эшләнде һәм әле ел һайын ошо музейде 100 меңдән артык кеше килеп карайлар, бик кызыклы. Чөнки ул музей комплексына түгел, ул мәдәни үдәктә. Онда нидер килгән укучыларга, укучы балаларга шөгыльләндергән класстар бар. Онда хәтта борынгы нидер красканы нидән гематиттан нитеп эшләп, уны майга хүрәт төшереп карарга була. Үзендә хүрәт төшереп карарга мөмкин. Онда Урал Батыр эпосына арналган класс бар. Онда бөтә Урал Батыр эпосын ничек булган, кайдан килеп сыккан һәм уны язып алган Мөхәммәд Шабурангуловка арналган экспозициялар бар. Һәм экспозициялар, музейның экспозициялары бик кызыклы. Эргәһендә зур ние бар, амфитеатр һәм концерт площадка бар. Онда алма интернет төрле мәдәни саралар үтә. Аслапта был мәдәни сараларды без дә яктыртып барабыз, интернеттерендә дә күреп барабыз, кешеләр бик кылана һәм шундай тагы бер Шишмә районында халыктар музей булуга без ифрат шатбыз һәм горурланабыз. Кемдер был эштә бушлык иткән, уларга рәхмәтебезне белдерәбез һәм дә инде әңгәмә адагында тагы бер дә 6 июль кайда, нинди авылга барырга, сәгать ничәгә барганын искә төшереп үтәйек. 6 июльдә Шишмә районының Түбәнге Тирмә авыл эргәһендәге Турахан кешенәһе янына ошо зур комплекстың визит үдәгенә суга сакрабыз һәм был сынапта кызыклы, бик матур яңа комплекс булачак. Башлана иртәнге сәгать 10-да. Иртәнге сәгать 10-да. Рәхим итегез, хөрмәтле тамашачылар. Әңгәмә өчен зур рәхмәт. Һезгә шигедә тик уңышлар гына теләйбез.